Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Дуслар җыелган җирдә Казанда бөтен дөнья мәдәни һәм табигый мирасны саклау турындагы конвенциянең 50 еллыгына багышланган халыкара форум уза. Ни хәлең бар каләмдә журналистлар берлегеннән безнең репортаж. Һөнәрле фестиваль башланып китте. Казанга 15 театр үзләренең сәхнә әсәрләрен алып килде. Чыгарылышыбызны һава торышы турындагы мәгълүмат белән башлап җибәрәбез. Бүген 5 декабрь, аязучан болытлы һава. Синоптиклар фаразлавынча, явым-төшемсез, көндез һава температурасы 11-16 градус салкын. Юлларда бозлавык, сак һәм игътибарлы булыгыз. Бүгеннәрдә Казанда бөтен дөнья мәдәни һәм табигый мирасны саклау турындагы конвенциянең 50 еллыгына багышланган халыкара форум уза. Аны Россия Тышкы эшләр министрлыгы Татарстан хөкүмәте белән берлектә оештыра. Чарада Россия һәм бәйсез дәүләтләр берлеге илләреннән Азия, Африка һәм Латин Америкасыннан делегатлар катнаша. Бүген форумның рәсми ачылу тантанасы һәм пленар утырыш була. 6-7 декабрьдә Казанның төрле мәйданчыкларында тематик конференцияләр уза. Катнашучылар ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы комитетының яшьләр модели турында да фикер алышачак. 8 декабрьгә йомгаклау пленар утырышлары билгеләнгән. Безнең максат монда бик олы, бигрәк тә менә инде бүген 4нче объектны, культура объектын ЮНЕСКОның саклый торган списогына кертергә дигән хыялда яшибез. Өчесен керттек инде. Ул да булса Болгар, ул да булса Свияжск, ул да булса инде Казан Кремле. Менә һәр 4нче үзебезнең обсерватория, Казан обсерваториясын кертергә исәп бар. Анысында булдырсак, инде Россиядә 117 объект кертелгән бөтен Россия буенча. Шуның 4-се бездә. Форум кысаларында шактый күп кенә конференциялар үткәрелә. Беренчедән, шул конференция ул Олы Ефәк юлы, безнең Болгар һәм Волга, Идел юлы турында 70ләп специалистлар җыела. Аннан соң әйтик, шул Пальмира турында аны ничек сакларга һәм реставрация эшләрен үткәрергә. Татарстанда нәшр ителүче республика район газета журналлары редакциясе хезмәткәрләре белән очрашу журналистлар берлегендә күркәм гадәткә керде. Бу юлы кунакка Шәһри Казан газетасы хезмәт коллективы килде. Тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Татарстанның журналистлар берлегендә якынча 1000 кеше исәпләнә. Гаммәви чараларның беренчел оешма эшчәнлеге хисабына әлеге сан елдан-ел арта. Журналистлар союзы белән, Татарстан журналист союзы белән һәрвакыт элемтә торабыз. Студентлар белән дә киләбез еш кына. Мин үзем бүген көндә Шәһри Казанда эшлим. Шуңа күрә Шәһри Казанның менә бездә эшләп киткән кешеләрне туплап, моңарчы эшләгәннәрне туплап, бергә җыеп шушы ветераннарны, бүгенге студентларны һәм бүгенге эшләүче коллективны очраштыру. Мәгълүм булганча, Шәһри Казан газетасы 1990 елның августында республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев һәм Казан мэры Камил Исхаков ярдәме белән чыккан иде. Беренче номерлы истәлекле сан музейның Шәһри Казанга багышланган күргәзмәсенә тапшырылды. Менә беренче номер 90 ел 17 августта чыга башлаган Шәһри Казан. Татарстанның журналистлар берлеге менә соңгы елларда газета журналларга йөз белән борылды дип әйтмим инде. Менә якынаю сизелә. Үзенә бер күрә күпер безнең журналистлар берлегенә күп кенә журналистлар, корреспондентлар алына бит инде менә безнең редакциядән гына да соңгы елларда 5-6 кеше алынды. Очрашуга килгән элеккеге һәм хәзерге хезмәт коллективы да буш кул белән килмәгән. Эш бик авыр иде, авыр булса да сиздерми идек. Шәһри Казанның чыга башлаган елларында без төнге 1нче яртыга кадәр эшли идек. Ник дигәндә, менә бүгенге көн белән чагыштырганда, ул елларда Кургаштан кыялар иде хәрефләр, җөмләләрне. Бер хәреф җөмләдә бер хәрефне төзәтер өчен сүзнең бөтен абзасы белән алып атырга кирәк иде ул вакытта. Шәһри Казан Татарстанның яңа тарихында шәһәр күләмендә беренче татар телле басмасы булган. Аны Шәмси Хаматов мәктәбен тәмамлаган тәҗрибәле журналист Хәлим Гайнуллин оештыра. Аннары Дилбегә Илдус Илдарханов кулына күчә.
Шәһри Казанны ашкан вакытта Халим Абдулович баш мөхәррир bütün эшләргә теләгән кешене чакырды. Килегез әле, яңа газет чыгарабыз Казанда, моңа кадәр татарча газет революцияга кадәр генә чыккан дип, яңадан әйләнеп кайта шул чорга дип инде. Шәһри Казанның шунсы әһәмият, ул Татарстан мөстәкыйльлеге рухында барлыкка килгән. 1990 елны шул рухта барлыкка килгән газета. Бүтән халык ышанып җөргәндәге мөстәкыйльккә, Шәһри Казан битләрендә дә шул мөстәкыйльккә омтылу, татарның милли рухы күтәрелү, милли тарихны өйрәнү, шул рухта тарихка төшү, киләчәккә өметләр багылау, милләт шәхесләрен ачыклау бик беренче планда торадыр ул вакытта инде. Истәлекләр уртаклашу рәвешендә барган очрашуда журналист һөнәрен сайлаган студентлар да катнашты. Айсылу Юлдашевага газетаның үз хәбәрчесе дигән таныклыкта тапшырылды. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Бүген Казанда һөнәр 14-нче Бөтен Россия яшь режиссуры фестивале башланып китте. Ул 2009 елдан Галиәскәр Камал театры башлангычы белән гамәлгә куела. 2019 елдан башлап һөнәр Бөтен Россия яшь режиссуры фестивален Габдулла Кариев театры оештыра. Фестиваль Татарстанның Мәдәният министрлыгы һәм театр әһелләре берлеге тарафыннан гамәлгә ашырыла. Анда быел Татарстан Республикасы театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербург, Владимир һәм Чиләбе театр коллективлары да катнаша. Афишага 19 спектакль кергән, аларны 15 театр коллективы тәкъдим итә. Быел фестиваль нигезләмәсенә үзгәрешләр кертелде. Хәзер һөнәрдә 40 яшькә кадәр булган режиссерлар катнаша. Фестивальдә елдагыча белем бирү программасы да каралган. Анда режиссерлар һәм театр тәнкыйтьчеләре белән иҗади очрашулар көтелә. Мәдәни чара 11 декабрьгә кадәр дәвам итә. Татар телендәге матбугат ниләр турында яза? Әлеге сорауга җавап матбугат күзәтүе сәхифәсендә сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр турында борчыла? Әйдәгез бергәләп газеталарны күзәтик. Кемнән нәрсә кайгысы менә Шәһри Казан газетасы хәбәрчесе биегән чаклар бар иде дип, яңа елны биеп каршылаган чакларын сагынып язган. Заманның үзенчәлекле булуы хезмәт коллективларының шаугыр килеп рестораннарда бәйрәм итүенә шик куярга җыена икән. Быел ел азагында бирелә торган премьерада эшләп төшәргә тормый ди. Кыскасы, җырлап биеп яшәгән чакларны сагынырга гына калыр кебек тыела башлый газетадагы язманы укыганнан соң. Татарстанда «Передумала.ру» проекты старт алган. Аның максаты дару белән көмәнен төшерүне туктату һәм киләчәктә сәламәт бала алып кайту мөмкинлеген аңлату. Шәһри Казан әлеге проектның асылын бәйнә-бәйнә итеп аңлатырга тырышкан. Чыннан да, бу дөньяга һәр бала үз ризыгы белән туа дип тик торганнан гына әйтмәгәннәр безнең әби-бабайларыбыз. Газетаның кунак бүлмәсендә 10 ел эчендә 14 китап язып чыгарган үзенчәлекле каләмиясе Гөлсинә Галимуллина белән ихлас әңгәмә урын алган. Кызык һәм фикерле әңгәмә. Мәдәни җомга газетасы Татарстанда үткәрелгән татарча диктант акциясына бер рәсемгә шигъри 2 юл куеп бәя биргән. Бер куаныч, бер юаныч хәзер яза булу ән кәң телендә. Аңлаган кешегә аңларлык дияр идем. Газетада шулай ук Чаллы театрында уйнаучы Татарстанның атказанган артисты Миләүшә Имамова белән тәфсилле әңгәмәдә урын алган. Сукыр оптимист язмасы исә бар булганына шөкер итә белмәүчеләребезне уйландырырлык. Дөньяны күрүдән мәхрум татар кешесе сизгер куллары белән балчыктан савыт сабалар ясарга өйрәнгән. Декабрьдә тагын бәяләр артты. Моның сөенчесен Ватан Татарстан газетасы беренче биткә үк чыгарып биргән. Коммуналь хезмәтләргә бәя арту беренче чиратта шәһәр халкына кагылачак. Ләкин бер төсле илдә яшәсәк тә, халыктан алына торган суммалар бер үк төрле түгел икән. Ватан Татарстан бәяләр иң күп арткан шәһәр һәм авылларның исемлегендә китергән. Быел әле шуңа степ кала халкыннан ишек алдыннан чыгарылырга тиешле кар эчендә саллыгына акча кайырган ниятлиләр. Кыскасы, кисәнгәнә чыдасын. Газетада грипп килә дип чаң сугучы табибларның сүзенә колак салып, быелгы вируслы аурудан ничек сакланырга дигән сорауга җавап бирергә тырышканнар. Чыннан да, сакланганны саклармын дигән бит. Милләт, киләчәгебез дип кайгыртучыларга татар киносы кемгә кирәк дигән риторик сорауны әңгәмә кызыклы булыр дип уйлыйм. Чит ил фильмнарын күрсәтергә ярамаган заманда үзебезнең фильмнарны экранга чыгармауның сәбәпләрен режиссер Илдар Ягъфәров аңлатырлык итеп әйткән. Тормышта проблемаларыгыз азрак булсын дисәгез, күбрәк укыгыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам исәнлектә күрешик.
Sabir Ümitbayev ismindəgi Minzəli Tatar Dövlət Drama Teatrı Lək-Lək 1-ci Bütün Россия Bəbi Balalar Teatr Festivalini ütkərdi. Minzəlilər Əligi Festivalini 2018-ci ildə Tataristan Respublikasında birinçilərdən bulub öz bazasında yıştırğan idi. Tatar ornamenti, canlı bizəklər, qıyrıqlar deb isimlənən spektakllər səhnələşdirildi. 2021-ci ildə teatr Lək-Lək 1-ci Xalqara İcadi Bilim Biro Forumu formatında ütkərildi. Tulıraq Fənnur Həsənov həm Rinat Sahibgərəyev video yazmasında. Minzələ teatrı özünün üzünşəligi deyib, bəbi teatrlar yönəlişini bilgilədi. Sabir Ümitbayev ismindəki Minzələ Tatar Dövlət Drama Teatrında Lək-Lək 1-ci Bütün Россия Bəbi Balalar Teatr Festivali olub uzdu. Огромное спасибо организаторам. Sizni Minzələ jirində görüyümüzə şadbız. Siz barığızda yaş buğununu tərbiyələvçilər, motorluq, şəfqətlilik tuduruvçular, balalarımız kiləcəginin nigizin saluvçular. Kiyerinki şırda küngül şunday жылы ışraşular sırı deyip qatnaşıcılarga müracaat etdi Minzələ rayonu başlığı Aydar Salaxov. Biz teatr sənğətindəki bu yana yönəlişini alğa tabada devam etərbiz. Bugün indi alар indi özlərinin inisiativası bilan шығып, мына шундай районыбызга зур дәрәҗә булган, гурурлыгы булып, мына шөйттереп, матур иттереп, Бәби театрны үткәрәләр. Бу инде безнең балалар өчен аларга матурлыкны, сәнгатьне күрсәтү, аларга тәрбияләү чаралары итеп шайтып бара инде. Без бик шат. Быелгы балалар Бәби фестивалендә катнашырга теләүче театрларның саны да 8-гә җитте. Һәм географиясе дә киңәйде. Алар Татарстанның һәм Россиянең төрле шәһәрләреннән җыелганнар. Барлыгы 9 спектакль күрсәтелде. Спектакльләр 7 яшькә кадәрге балаларга тәгаенләнде. Менә бу яңа инициатива башлангыч менә Илнур Гайниев тарафыннан ул минемчә без бераз монда без карыйбыз монда безнең периферия ул Минзәлә а монда иң алдынгы инициатива чөнки бик күп театрларда ул юк әле Россиядә әйтәм Бәби театры. Хәзер монда уже Бәби театрга да түгел үзе менә шундый зур форум, фестиваль җыела һәм без фикер алышабыз. Без ничектер менә монда килгән экспертлар алар чынлап та Россиядә бик билгеле кешеләр, бик мәртәбәле кешеләр. Бәби театры ничек булырга тиеш, ничек барырга тиеш киләчәктә ниндидер фикерләрне монда туплап җыеп бирәчәкбез экспертлар. Я была в Казани 2 раза. Это был Казанда гомумән Татарстанда берничә тапкыр булганым бар. Театраль кала. Әлеге юнәлеш чит илләрдә моннан 40 еллар элек башланган. Ул бәләкәчләр өчен театр дип аталган. Аларның режиссерларын чакырып өйрәнү алганнан соң үзебездә Мәскәүдә эшли башладык. Шуннан Россия буйлап тарала башлады. Менә Татарстанда да яңа башлангыч. Алдагы елларга караганда Бәби театр фестивале күпмедер дәрәҗәдә үскән, ныгыган. Сегодня мы привезли спектакль для самых маленьких. Әлеге фестивальгә без Пингвин баласы Пинг маҗаралары спектаклен алып килдек. Без аны махсус конкурска дип әзерләгән идек. Уңышлы әсәребез булды дип уйлыйм. Это первый опыт. Это такой первый опыт для нас. Бу беренче эшебез. Безнең өчен режиссер ролендә булып карау кызык булды. Бик борчылабыз. Читтәге тамашачылар безне ничек кабул итәрләр? Фестиваль тарихына күз салсак, бу юнәлештә фестиваль уздыру ул Европа илләреннән башланган. Әкренләп Россиягә кергән Мәскәү театрлары күтәреп алган. Фестивальне оештыру һәм уздыру инициативасы белән Татарстанда беренчеләрдән булып Сабир Ümitbayev исемендәге Минзәлә Татар Дәүләт театры чыга. Тәкъдимне Минзәлә районы администрациясе һәм Татарстан мәдәният министрлыгы күтәреп ала. Без милли драма театры булсак та, бу юнәлешне үзебезгә бер планга керттек. Безнең инде драма әсәрләреннән башка әлбәттә бәби спектакльләр дә бар. Шул ук вакытта без курчак спектакльләрен дә репертуарга керттек. Киләчәктә шушы фестивальне үзебезнең театрга беркетеп калдырырга иде. Гәрчә без милли театр булсак та, чөнки баланы 5 яшеннән үк чисталыкка, мәдәнияткә, театр дөньясына тартырга кирәк дип саныйбыз без. Минзәлә театрында 3 көн дәвамында 9 бәби спектакле күрсәтелде. Спектакльләрне фестивальнең эксперт советы Нияз Игламов, Казан шәһәре, Мәскәү шәһәреннән Варвара Коровина, Наталья Каминская һәм Анна Казарина бәяләде. Театр белгечләре фестивальдә катнашучылар һәм шәһәрдәге күллият студентлары өчен көн сайын лекцияләр, мастер-класслар уздырды.
тапшырды. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Күптән түгел генә үзенең 4 яшын билгеләп үткән Шаян ТВ балалар каналының нәни дуслары һәм йылдызлары 183-нче гимназия укучылары өчен зур концерт күрсәтте. Җырларны Сәйлән фестивале финалистлары башкарды. Концертны безнең хәбәрчеләребез дә карап кайтты. Шаян ТВ каналы ел сайын балалар һәм яшүсмерләр өчен яңа проектлар тәкъдим итә. Шуларның чираттагысы Болашак җыры. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә уздырыла. Бу елы Болашак җыры конкурсында җиңү яулаган җырлар 183-нче гимназия сәхнәсендә Сәйлән татар җыры фестивалендә җиңүчеләр башкаруында яңгырады. Тамашачылар арасында шокурулы кунаклар да бар иде. Шуларның берсе Илдар Миргалимов. Бәйрәм чарасына нәни дусларның чыгышларын карарга килгән. Шуннан да бик шәп концерт булды. Безнең өчен дә, өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә, аларның бу концертларны алга таба да дәвам итәчәгенә өметләнәм. Мәгълүм булганча, бердән-бер балалар каналы күптән түгел 4-нче тапкыр туган көнен үткәрде. Шул уңайдан Шаян Болашак дип исемләнгән концерт оештырылды. Бәйрәм чарасы Сәйлән 4 балалар телевизион татар җыры фестивале лауреатлары чыгышлары һәм Болашак җыры бәйгесендә катнашып, җиңү яулаган 5 клипны тәкъдим итү белән үрелеп барды. Сәйлән фестиваленең 4-нче сезоны җиңүчеләре исә татар эстрадасы йылдызлары белән бер сәхнәдә балкыды. Алар арасында Зәйнәп Фәрхетдинова, Илгиз Мөхетдинов кебек танылган җырчылар да бар иде. Шаянлыларны бәйрәм белән котларга, нәни алып баручыларга рәхмәт хатларын тапшырырга дәүләт эшлеклеләре дә килгән иде. Шаян һәр татар баласының күңеленә үтеп керергә тырыша һәм аның күңеленә ниндидер мәгънә салырга тырыша. Biz umuman mana bu Татарстан телерадио компаниясының хезмәтен игелекле эш дип бәялибез. Шаян ТВ каналының туган көненә багышланган бәйрәм концерты гөрләп узды. Яраткан тамашачылары нәни йылдызларны көчле алкышларга күмде. Рәхмәт сүзләре әйтте. Динә Нәҗмәдинова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашыра. Бүген сүз күпкырлы талант иясе, күренекле сәхнә остасы, язучы, тәрҗемәче Габдулла Шамуков турында. Һәм бу очраклы гына түгел, чөнки шушы көннәрдә аның тууына 113 ел тулган булыр иде. Драма актеры, педагог, язучы, тәрҗемәче, Башкортстан АССРның атказанган артисты, ТССРның, РСФСРның һәм СССРның халык артисты Габдулла Рухулла улы Шамуков 1909 елның 11 декабрендә Сембер губернасының Буа өязе Әсән авылында дөньяга килә. Мәләкәс шәһәрендә 7 еллык мәктәпне бик яхшы билгеләренә тәмамлаганнан соң укуын Уфа сәнгать техникумында дәвам итә. 1952 елда Казан педагогика институтының тарих, филология факультетін тәмамлый. Техникумны тәмамлаганнан соң 1930 елдан ул Башкорт академия драма театрында эшли башлый. Нақи Исәнбәтнең «Портфель» сатирик комедиясы буенча куелган спектакльдә беренче тапкыр сәхнәгә чыгудан соң 10 ярым ел эчендә шушы сәхнәдә 50-дән артык роль башкара. Артистлык хезмәтенең тәүге чорында башкарган Тукай роле аны иҗатын яңа баскычка күтәргән зур эше була. Шамуков Николай Погодинның «Мылтыклы кеше» әсәре буенча куелган спектакльдә татар артистларыннан беренче булып Владимир Ильич Ленин образын сәхнәгә чыгара. Әгәр дә инде патша генераллары Россиядә эш башына алпавытларны капиталистлар куягыз кафеләсә, ул чагында ничек? Ул чагында сез ничек уйлыйсыз? Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз? Габдулла Шамуков 1946 елдан Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театры артисты. Казанга ул Башкортстанның атказанган артисты дәрәҗәсендә килә. Күп планлы актер булуы белән аерылып тора. Драматургияның төрле жанрларында эшли, образга керү остасы булып таныла.
сәнгатьчә сүрәтләү чараларынан белеп һәм оста файдалана. Һәр роленың түгел пластик сүрәтен гәүдәләндерү сәләтенә ия була. Татар Академия театры сәхнәсендә милли, рус һәм дөнья драматургиясе әсәрләре буенча үзенчәлекле образлар галереясын тудыра. Карло Гальдониның «Ике хуҗаның хезмәтчесе» пьесасы буенча куелган спектакльдә Зирәк һәм Шук Труфальдино, Николай Гогольның «Ревизорында» авантюрист һәм буш куык Хлестаков, Александр Островскийның «Кешеккән мәхәббәтендә» гади һәм эчкерсез Дормидонт, Нақи Исәнбәтнең Хуҗа Насретдинында хәйләкәр һәм зирәк Насретдин, Зифада Куркак һәм Аумакай Балтаев, Кәрим Тинчуринның Елкәнсезләрендә тәкәббер һәм түбән жанлы Нуретдин образларын жанлы һәм тормышчан итеп гәүдәләндерә. Кәрим Тинчуринның Американ комедиясендәге милләтче Мусаның әхлакый яргылыгын һәм Александр Островскийның Котырган акчалар әсәрендәге сөйкемле Тилятевның рәхимсез ялганын оста ача. Шамуков халкыбызның мәдәни мирасын шулай ук Эдуардо де Филиппоның бәйрәм кичендә спектаклендәге таңгысыз купиялла, Гильермо Фигейредоның кулындагы тәкәббер Ксанов, Нурихан Фаттахның кул галиендәге Астыртын Актай, Генрих Боровикның канлы күләгәләрендәге ялгызлык хисе кичерүче клоун Бом һәм башка үзенчәлекле образлар белән байыткан шәхес. Театрда эшләү белән бер үк вакытта Абдулла Шамуков 1933 елдан Башкорт сәнгать техникумында, 1946-69 елларда Казан театр училищесында сәхнә теле фәнен укыта. Җитди рәвештә тәрҗемә эше белән шөгыльләнә. Александр Грибоедовның «Горе от ума» пьесасын, Эсхилның «Прикованный Прометей» драмасын, Шекспир, Мольер, Пушкин, Гоголь, Островский пьесаларын татар теленә тәрҗемә итә, шигырьләр, мәсьәләләр яза. 1944 елдан СССР язучылар берлеге әгъзасы. Балалар өчен язган әкият пьесалары Курчак театрларында куела. Абдулла Шамуков шулай ук актерларга багышланган биографик очерклар, теоретик характердагы һәм айрым язучылар иҗатын яктырткан мәкаләләр, Нақи Исәнбәткә багышланган зур фәнни хезмәт монография авторы. Нәфис сүз остасы буларак концертларда катнаша, радио һәм телевидениедә чыгышлар ясый, тулы метражлы «Хәзинә» фильмында төшә. Ленин ордены кавалеры. 1981 елның 21 декабрендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратына җирләнә. Казанда ул яшәгән йортка мемориаль такта куела. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Бүген студиядә кунакта Татарстан Республикасының волонтерлык мәгълүмат ресурс үзәге бүлеге җитәкчесе Гүзәл Ганиева булачак. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.